аты бары сарапа. Зөринәй, һиннәндәй телдә йырлайһың ул. Ниндәй типней, Гали улым, үҙе безсә, табындарса балам. Бездең төбәктең теле. Иректе ыры һөйләше хәзерге башкорт теленең төньякы көнбайышы диалектының бер тармагы. Урындагы һөйләше табын ыры башкортларының атаһы Майкы бәйдән тамырала. Ул безгә күренекле мәгърифәтсе Гали Соқрой кулъязмалары аша мәгълүм. Мәгърифәтсе үзенең нәсел тамырларын өйрәнеп, ырыуын ниндәй милләттән икәнлеген билдәләй. Тәтешле районы үҙәге сәхнәһендә куелган, театрлаштырылган тамаша был тарихка кыскаса байкау яһаны. Гали Соқройдың эшмәкәрлеген дәвам итүселәр, өйрәнүселәр дә юк түгел. Насибулла Хөснүлин мәсәлән, үҙ ырыуының вәкиле буларак гаилә агасын төҙөүгә 30 йылдан ашу ғүмерен арнаған. Минең ата-бабам булган Исәнхан, Исәнханның бер малайы Каржау Әксәйеткә нигез салган. И шул Әксәйеткә нигез салганны минең ата-бабамның прадедушкалары, дедушкалары инде. Соңыннан менә Ревизский сказкалар китә 1816 елны язып калдырганнар. Минең ата-бабам анда указной муллалар булган. Аның малайы указной мулла булган. Гали Соқройдың 195 еллыгы сиктәрендә Тәтешле районында бер юлы 2 мемориал такта таш асылды. Оның береһе башкорт шагыйренең тыуган авылы Иске Соқордагы музейга беркетелде. Мөхәммәд Гали Кәйеков псевдоним итеп Тап авыл атамаһын алган. Кайда барсам да без Гали Соқрой тукымы дигән горурлыгым бар. Шушы авылда туыскәч, шушы мәчет музей төзегәндә үзебез йөрдек. Гариф Шарифулла абзый, Вари минем әтием, Миназа Рафик, алар башлап йөрүчеләр булды. Ул вакытта эшләгән администрация башлыгы Гайнаш Филар Тимерхан улы финанс белән булышты. Мин ул дәврдә авыл советы председателе эшләдем ул вакытта. Музейдагы йыһаз авылдаштар көсе белән тупланган, якташтары Гали Соқройды хөрмәт менән искә ала. Туган ягына хезмәт итер өчен ул сит яктарга белем артыннан сыгып китә. Был турала шагыйрьнең шигъри юллары ла бар. Атаһының мәдрәсәһеннән тыш Бөрө, Уса, Миңзәлә һәм Бәләбәй өйҙәрендәге 5 мәдрәсәлә белем ала. Һуңнан туган авылына кайтып, гомеренең аҙағынаса халыҡты белемгә әйҙәй. Үҙ заманының зыялыһы булып йәшәгәне шәхестең ҡулъяҙмалары бөгөн дә көнүҙәклеген юғалтмай. У Гали Соқрой были 5 сыновей и 3 дочери. Экспонаттар араһында мәғрифәтсенең иҫке төрки һәм ғәрәп телдәрендә яҙылған ҡулъяҙмалары айырым урын биләй. Дворяндар нәҫеле Кәйековтарҙың быуындан быуынға тапшырыла килгән Ҡөрьән китабы ла һаҡлана. Гали Соқройға ул атаһынан ҡалған. Мен шушы Иске Соқор ауылында туып үстем. Гали Соқройныҡы нәселенәнбез. Музейны алып барыусы арманшина Земфира, шунан аның хәләл җәһәте арманшин бәхтегәрәй сағып көрәй ула. Көч салып, алар честныйында бүтін документларны, ескіше китапларны көрәсіздер ішінде. Бүтін тираяқтан жиып, шулайтып барлап, бүтін күзләрінің жанын тәнәрін беріп, көч салып, шушында жияларны музейға һәр вақыт киләләр экскурсияға. Мәғрифәтсенең ҡулъяҙмаларында аҡҡа ҡара менән яҙылған тарих ярылып ата. Айырым милләт ырыу тарихы. Мәғлүм булыуынса, беҙҙең көндәргә тиклем үҫәргән һәм ирәкте башҡорттарының шәжәрәһе яҙып ҡалдырылған. Тәүгеһе фольклорға таянып Ҡобайыр стилендә ижад ителһә, ирәкте ырыуы традицион көнсығыш шиғриәте нигеҙендә мөнәбә жанрында. Күпмелер кимәлдә тарихи типтә краевед дип тә һаналабыҙ. Шулай уҡ Гали Соқройҙың ижадында иң ҡыҙыҡлы күренештәрҙең береһе уның хаттары. Мына беҙҙең көндәргә уның 15 хаты һаҡланып ҡалған. Был хаттар ул шағирҙың ижади бәйләнештәре, уның ябай тормошона бәйле күренештәр хаҡында бик күп мәғлүмәт бирә. Гали Соқрой ҡулъяҙмаларына нисәмә йыл ваҡыт үтеүгә ҡарамаҫтан әле булһа ҡәләм еҫе аңҡый. Уның яҙыу үҙенсәлектәре иҫке төрки теленә хас. Урыны менән йәнле һөйләү стилендә ҡулланған. Әхмәт Ясави, Аллаһияр Суфи, Баһадир Шах, Әбелғази кеүек
бөек классик язучыларның менән бер телдә язган. Шул ук вакытта ул үз әсәрләрендә янле һөйләү телен дә кулланган һәм уның улының язмаларына күрә улар ошо телде әлбиттә башкорт теле дип күргәндәр һәм башкорт дип билдәләгәндәр. Гали Соқыройдың кул язмалары бөгөн Өфе, Казан һәм Санкт-Петербург калаларында һаклана. Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапхана фондында 9 дәфтәр йыйынтыгы барлыгы билдәле. Кул язмалар истәлегендә шигырьләр, дастан һәм рифмалы әсәрләрне табып итәргә мөмкин. Бар кул язмалар да төп нөсхәләрдә һаклана. Һәр кайһы тәрән фәлсәфә белән хугарылган. 28 әсәрдә хайдырган Манзумати Гали дип исемләнгәне мәсәлән, эстәлеге ягынан аерыла. Бұл һигенче кул язма ул Манзумат Гали дип атала инде. Һәм ошо Манзумат Галида Гали Соқырой үзенең милләтен һәм ниндәй кабила вәкиле булуын билдәләй. Башкүрендә асык итеп әйтеп китте. Без урман башкортларынан буламыз дип. Бүгенге безнең әдәбиятка әйләндереп укыганда түбәндәге сәнгыра инде. Без урман башкорты булабыз. Игенсе улы игенсе, крестьян улы крестьяндыр. Төп шөгылебез урман әрсе бесәнселек ва игенлек яһамактары. Гали Соқыройдың мирасын халыкка yetkерүдә, ил кимәленә сыгаруда мәгърифәтсенең улы, шулай ук шагыйрь Гарифулла Кейковтың да өлеше зур. Ул да дөйем әдәби телдә язып, янле һөйләү стилен саф башкортча дип билдәләгән. Башкортстанда мәгърифәтсезлек хәрәкәтендә актив катнаша. Бик күп шигъри әсәрләр иҗат итә. Үз заманында киң билдәле Шура журналы битләрендә көнүдәк мәсьәләләргә мәкаләләр белән сыгыш яһай. Башкорт халкының күп буатлык үткәненә арнап тарихи этнографик хезмәт яза. Уның язма мирасы халкыбызның тарихын өйрәнүчеләр өчен бик әһәмиятле сыганак. Күрәһең, ул атаһының мирасының ниндәй дәрәҗәле кирәкле һәм ниндәй дәрәҗәле мөһим булуын аңлагандыр. Ягъни бер халыкта милләттә генә бикләп калдыру түгел, дөйем Россия кимәленә сыгарга ынтылгандыр. Снапта, мәсәлән, менә Улустурдагы 20-нче буат башы, 19-нче буат адагында яшәгән галимдар, улар энциклопедик характердагы галимдар бит инде. Улар тик милли рухта гына түгел, шул милли рухты дөйем шәрык әдәбияты, дөнья әдәбияты кимәлендә карарга тырышкандар. Һәм ошның менә уларның әсәрләре бик мөһим булып тора. Шагыйрьнең улы, шулай ук шагыйрь Гарифулла Кейков, ул инде үзе яза торган телдә таш башкортча дип атаган, шуңа күрә уны безнең әдәби башкорт теленең идеясын алга һөргәндәрнең бере дип исәпләргә мөмкин. Заман күзлегеннән караганда Гали Соқыройдың иҗади мирасы бик катмарлы һәм каршылыклы. Әсәрләрендә әлбиттә дини мотивлар зур урын алып тора. Бер үк вакытта күпселек эшләрендә дөньяви күренештәре тормышсан хәл вакыйгалар сагылыш тапкан. Уның иҗатында суфыйсылык мотивлары шактай көчле булгас, уның суфый шагыйрь дип, суфыйсылыкка Совет елдарында караш кирерәк булды. Хәзер әлбиттә без уның иҗатын икенче төрлерәк баһаларга ынтылабыз. Чөнки уның дини характердагы әсәрләре үзенчә зур әһәмияткә ия. Менә мәсәлән уның Тәрхибе Рамазан, хуш киләһең Рамазан әйтелгән китабы дөнья күргән. Хатта менә бу китапта ла әле ентекләп өйрәнеп баһалай торганы бар. Халык үзе мәгърифәтсеһен таный, исемен мәңгеләштерә. Галимдар шагыйрьнең кул язмаларын өйрәнә. Бугаса караңгы ел язма битләреннән нур бөркелә. Тарихи факт дәлилләр белән ныгытылып, Кейковтары гомумән тотышлы ирәкте башкортларының үткәненә яңалык индерә. Бу урындагы халыктың төпле нигезе өчен мөһим. Юкка гына тапкыры халык мәкале, нәселен белмәгән, нәсәпһез тимәгән. Мәгърифәтсезлектең башкорт тарихының нигезе булып тора бит инде. Тарихын өйрәнү нигезе булып тора бит инде. Һәм безнең әлеге вакытта төп бурысыбыз безнең тарихчылар алдында, безнең төбәк өйрәнүчеләр алдында ошо нигез өстендә үзенең ниндәйдер зур бина төзергә кирәк. Әлбиттә, безнең әлеге вакытта безнең краеведтарыбыз, төбәк өйрәнүчеләребез бик зур
зур эш башкаралар. Тәтешле башкорт теленең төньягы көнбайышы диалектында һөйләшкән төбәктәрдән береһе. Ул Ирәкте яиһә Каратабын ырыу башкортлары төяге буларак та билдәле. Гали Соқоройдың иҗады һөҙөмтәһендә бүген үҙ ырыу агасын төҙөүсе замандаштарыбыҙ табындарҙың бер тамырдан яралыуына төшөнә. Тамырдар хатта Мәжит Гафури, Мөхәммәд Шабуранғолов, Дауыт Юлтай кеүек билдәле шәхестәргә барып тоташа. Буранғолар белән Гали Соқоройдың бер арадан ишәнлектәр килделәр. Алар укымышлар, алар тархандар, шуның өстенә инде һәр вакытлар шәҗәрә төзегәннәр. Шәҗәрә төтеп, менә бүген көнгә менә без тәтешләр, ошо безнең башкорт халкы яшәйтебез, нисен дигәндә шәҗәрә язып калдырганнар. Шәҗәрәләр ул документ ул. Гали Соқоройдың 195 еллыгы сиктәрендә Тәтешле ерендә туристик маршрут булдыру мөмкинлектәре күтәрелде. Был Тәңгәлдә төбәктә тармакты үстерүдәй саралар каралган. Кейековтарда тотышлай күз алдына бастырдай дәлилдәр күп. Бу иске төрки телевизионы язган битнәмә тарих 1889 ел декабрьнең 10 көнендә язган менә төштә менә. Шуңа күрә бу хас аңа аталып куелган таш. Менә монда аның каберлеге һәм шушы аның янында якында тирәдә шулай аның халәҗефете хатыны марфугага куелган һәм дә аның кызына инде. Тәтешлегә ситтән кунактар килгән сакта махсус кешеле айрым алып, уны Гали Соқоройдың музеена апарып күрһәтергә кирәк һәм уның каберләрен дә күрһәтергә кирәк. Чөнки ул айрым туристик бер Мәккә булып калырга тиеш. Хундаманым эштәнем кекилте итеп ерданым, был хүлдәр тора яңгырап кыгыл буйдарында там. Яқны кыстыра баймак, җилләп җыялар төньяк, был хүлдәрне итмәгән ят көдай батыры салават, салават. Гали Соқорой язып калдырган мирасы дәвам итә. Тәтешле районында үткән Әсәнхан варислары исемле концерт программаһы быны тагы бер катыраслана. Үсеп килүсе буындың ата-олаталарының үткәненә шәҗәрә аша багуы, үзен тануы якты киләсәккә өмет уята. Урындагы һөйләш тә башкорт милләтенең бай мәдәниятле булуына ишара.